Hayırlı. Кен менен подписчиклар мене карагыз әле бу жайкени котырып койгон помидорлар. Мен аларны хәзер эретемде, анар блендер аркылы чыгарып сок ясыйбыз без аны. Тышын аласың да әзрәк җанымса су белән кайнар суга салып тизгене нин алып берәсең дә тышын помидорның и анарсын блендер аркылы чыгарасың. Сметаның болса сметаны салып бутыйсың, булмаса майонез да ярый. Менә шундый тәмле сок була ул. Натуральный. Мысы котырып куйган Виктория менә карагыз әле. Мин монардан варенье ясыйм. Алла бирсә. Моның менән дә коктейль ясарга була, конечно. Так, бу ягыннан күренми, менә бу ягыннан күренә. Коктейль эреге шәпәт блендер белән чыгарасың. Или мороженый белән, мороженый булмаса, куе сөт тә ярый, куе сөт булмаса, каймак та ярый, каймаган булмаса, инде үзең генә нитеп бутап та ярый. Әзгене бер төрле сук кушасың да үзең ясаган бик тәмле була. Вкуснятина получается. Вот. Свежий. Ясап куйсаң, хәзер минем нишәптер бозыла. Менә ниләр. Вареньелар. Или үзем мазак кайнатмыйм, или нәрсә, алар минем банкада йымнанып чыгалар. Эски ага. Шуның өчен мин аларны котырам хәзер. Вареньеларны бушы ясамыйм дип ант иттем. Элек ясыйды, элек песуклар яхшыйды. Хәзер песукны сатып алганда уга чыган булалар алар. Какой-то ачы исәре килә. Менә шулай иттереп, мин хәзер шулай гына ясыйм. Или компот ясап куям, или варенье ясыйм кышкыны. Менә шуның өчен шулай эшләп ятам мин. Сез ничектер, белмим. Ладно, приятного аппетита всем. Менә карагыз әле, бик матур. Булар ашаудан соң калганнар инде. Ярый, пока-пока. Исәнлек, саулык телим. Бәхет телим. Матур яшик, шатлыклы тормышта, тыныч тормышта яшәргә насыйп итсен Ходаем Раббым, бер Ходаем. Без помидордан ясадык сок. Так. Сметаны да салдык. Очень вкусный. Балык келді. Eğlendir be, yapıyorsa eğlendir. Mene. Tak, bu kaşığını koyup ettirek. Yok. Оп. Вот 2 стакана. Даже лишний. 6 помидор, туңдырган помидордан, сметана. Нече граммдыр енді білмейм. Болды. Приятного аппетита. Очень вкусный.